Чираттагы кытлау сәламнәре Саратов өлкәсе Хвалынск шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Яңа Земница авылында туып үскән якташыбыз Асия Рәшит кызы Бахтиярова каршылый. Бу җирдә минем өчен җаныма рәхәт урын, күңелемә җылы биргән почмак, ул минем өем, гаиләм һәм анда якты йолдыз булып балкып торучы сөекле хатыным. Дип башлана тормыш иптәше Рушан Равилевичның юллаган кытлау язмасы. Рәхмәт сиңа, кадерлем, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Сине күрсәм, балкып кояш чыккан, гөлләр чәчәк аткан шикелле. Саф сөюең белән җылыттың да, үзгәрттең дә син минем күңелне. Ничә еллар моннан элек сиңа, шибәр, сөйкемле генә кызга, бер караштан гашык булып, йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомер буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр биришкәнебез синең дә хәтердәдер, сөеклем. Газиз кешем, ярты җаным минем. Кулымда гаиләбезнең иң бәхетле мизгелләрен сурәтләгән фотоальбом. Менә безнең туй көнебез, без кулга-кул тотынган, һәм беләбез, гомер буе без бергә булырга телибез. Әйе, дистәләгән еллар дәвамында без йөрәкләребездәге иң җылы хисләрне кушып, гаилә учагыбызны төзедек. Аны тагын да тулы, мәгънәле итеп, өебезгә ям истәп, мәхәббәт җимешләребез, улларыбыз һәм кызыбыз дөньяга туды. Син аларга кайгыртучан, мәхәббәтле ана була белдең. Шөкер, балаларыбыз йөзебезгә кызыллык китермәде. Барысы да югары уку йортларын тәмамлап, әкрен генә эшләп киләләр. Ике улыбыз да шөкер чын ир-атлар. Бер-берсенә терәк булып, абый-эне кадерләрен аңлашып, үз өйләрендә булдырдылар. Кызыбыз да кулына алган һөнәре буенча эшкә урнашты. Бер сүз белән әйткәндә, тормышыбызга зарланыр урын юк. Булгандыр инде ул, Асиям, сине үпкәләткән көннәрем. Хылкым шикәр түгел икәнен дә беләм. Ләкин син бик түзем булып, бүген дә минем янәшәмдә. Рәхмәт сиңа. Туган көнең сөеклем кытлы булсын. Кадерлем син минем, бердән-берем. Шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син. Син бит минем язмыш биргәнем. Тормыш юллары катлаулы, үтәргә иптәш кирәк. Әнә, шуның эчендә бит кушыла ике йөрәк. Меңнәр арасыннан эзләп, сайладым сине генә. Гомерлек ярым булырга юл салдың күңелемә. Синең белән генә ямле ялларыбыз, эшебез, син булганда күңел тыныч, бик бәхетле кешебез. Бүген синең туган көнең, күңелле, шундый рәхәт, синең белән кавыштырган Ходаема мең рәхмәт. Кадерле Асия Рәшитовна, тормыш иптәшегез Рушан абый белән сөеп, сөелеп, бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, әле озак еллар тигез, бәхетле гомер кичерергә язсын. Бүген сезгә Рушан абый матур җыр ашада үзенең хисләрен ирештерә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Sandığaç түгел карлугачта, минем өчен бәхет кушы син. Юк күкләргә түгел, юк бүтәнгә түгел, йөрәгемә туры ачтың син. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымы берү тынмасын. Эзлеп яратганым, назлы канатларым, язмыш җилләрен дә сынмасын, сынмасын. Сайра әйдә кунып, күңелемә тулып,
бар дөньяга аксын моңнарың. Син сайрап тұрғанда, син янда булганда, рәхәт минем гомер юлларым. Бәхет кушым минем, моңлы сандуашым, моң җырларымы беру тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрене дә сынмасын, сынмасын. Булсын тормышыгыз, булсын үз кышыгыз, сөю тирәгене дә сайрарлык. Яшәгез сөенеп, Яшәгез сөенеп, үтмәсен гомерләр саргаеп. Бәхет кушым минем, моңлы сандуашым, моң җырларымы беру тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрене дә сынмасын. Бәхет кушым минем, моңлы сандуашым, моң җырларымы беру тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрене дә сынмасын, сынмасын. Чираттагы кытлау хаты Кабат Бахтиярова Асия Рушановнага багышлана. Аны күркәм туган көне белән яраткан балалары Раил, Наил һәм Руфиночка кытлыйлар. Һәр балага үз әнисе кадерле була диләр. Менә инде безнең эшендә әниебез иң матуры, иң акыллысы, иң тырышы, иң уңганы, иң сабыры булып тора. Әниебез безнең өчен яшәү чыганагы. Ул безнең шул кадәр сабыр. Әтиебез гомере буе эштә вакытта ул бары тик бер ялгыз безне, өч баласын төннәрен йокламыйча, кайгыртып, авырлык белән үстергән фәрештә. Хәзердә барыбыз да үсеп җитсәк тә, ул һаман безнең өчен янып яши. Әниебез, без синең туган көнеңдә күз яшьләреңне киптерер идек. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, бар җылыңны безгә бүләк иткәнең өчен. Син безнең олы хәрефтән фәрештәбез. Раббым, синең картлык көннәреңне тыныч итсен. Без дә үз чиратыбыздан сиңа тиздән тынычлык китереп, гаиләләребезне кырып, оныклар бүләк итәргә ышандырабыз. Җитәр. Хәзер дөнья кума, әзрәк ял итеп, үзең эчендә яшә. Кадерлебез, без сине үлеп яратабыз һәм алдыңда бар яхшылыгың өчен түбән генә башыбызны иябез. Бүген бездә нинди бәйрәм? Туган көне әнинең. Бу дөньяда иң кадерле, якын кешем ул минем. Табигатьнең иң матур, дәртле август айында, уңышлар инде җыйганда, Ишан бабай авылында, Рәшит белән Разиянең булып икенче нәни, моннан 51 ел элек дөньяга килә әни. Әткәебез белән алар тормыш юлын үтәләр, үз тырышлыклары белән шушы көнгә җитәләр. Балаларга көне-төне яшиләр сөенешеп, шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп. Бу дөньяда иң кадерле кешебез син безнең әни. Яныбызда булган чакта кирәк түгел әллә ни. Синең пешергән ризыклар дөньяда иң тәмлесе. Синең янда узган көннәр бар көннәрдән ямлесе. Кулларыңнан гөлләр тама, син уңганнар уңганы. Һәр бер эшне күңел биреп, ихлас эшли торганы. Гомереңне багышладың шул яраткан эшеңә. Сәүдәдәге хезмәтеңнән канәгать бар кешедә. Бүген әни туган көнең, зурлап бәйрәм итәбез. Бөтенебез чын күңелдән сине тәбрик итәбез. Иң кирәге сәламәтлек,
Саулыктан айырмасын. Парлы канатларыңнан Хыдаем кайырмасын. Әти белән авырмыша, язсын ызак яшәргә. Бер-берегезне кадерләп, хөрмәт белән дәшәргә. Син булганда җаныбыз тыныч, синең белән бик рәхәт. Барысы өчен. Әни, сиңа зур рәхмәт. Кадерле Асия Рушановна, балаларыгыз сайлаган җыр тапшыруыбызны дәвам итәр. Ә сезгә без бары бәхетләр теләп калабыз. Alma turim, ülgürgen almalarım. Almalarday tezeleşir, sessiz balalarım. Alma turim, kızılı demli bula. Bala var yurt işlerinde, bala var yurt işlerinde. Dünyalar yemli bula. Alma turim, kızılı demli bula. Bala var yurt işlerinde, bala var yurt işlerinde. Dünyalar yemli bula. Alma belişlerine, belki güneş akların düşürüp pislerime. Alma turim, beliş salam olmadan. Tatlı belişte tatlırak, tatlı belişte tatlırak. Bulalmış ulu baladan. Alma turim, beliş salam olmadan. Tatlı belişte tatlırak, tatlı belişte tatlırak. Bulalmış ulu baladan. İyide belişi isleri, yurganların tartıp yaban saklap temli düşlerin. Koyla almalar jilge, türüp akşama sivilip. Balalar deyip yeşibiz, balalar deyip yeşibiz. Ömeri boyu üzülüp, uyularga şumu buturam. Almalarımı turam, yazmış bəxtlər birsin deyip. Yazmış bəxtlər bitsin deyip, balalarımı uyla. Koyla almalar jilge, türüp akşama sivilip. Balalar deyip yeşibiz, balalar deyip yeşibiz. Ömeri boyu üzülüp, şuma buturam, almalarımı turam. Yazmış bəxtlər birsin deyip, yazmış bəxtlər birsin deyip, balalarımı uyla. Yazmış bəxtlər birsin deyip,